вәссәламу галә расулин сәйидина Мухаммадин ва галә алихи ва асхабихи әҗмәгыйн. Бүгенге катлаулы чорда гаилә институты җимерелер вакытта без үзебезнең үткәнебезгә, үткәнебезнең безне меңәр еллар буе саклап килгән халкыбызның гореф-гадәтләренә мөрәҗәгать итәргә мәҗбүрбез. 2019 елның 7 декабрендә уздырылган шундый ук конференциядә мин мин үземнең Кушмөхәммәт бабай хөрмәтенә Кушай дип нәселемнең аталуын турында әби-бабайлардан калган хатирәләргә таянып сөйләгән идем. Җиденче буын бабамны Кушмөхәммәт исемле булган дип йөрсәләр дә, Ревизия китапларында күрсәтелгәнчә, безнең бабай чынлыкта Янсәй булган. Кушмөхәммәт бабай метрикәдә Кушай исеме белән күрсәтелсә дә, ул минем Янсәй бабамның энесе. Бүгә бүгенге көндә килеп туган чишелмәстәй булып күренгән күп проблемаларны чишәргә мөмкинлек бирәчәк. Бүген халык алдында торган иң зур проблема булып гаилә проблемасы тора. Нинди генә юллар белән чишәргә тырышып карасалар да, ул чишелми, бәлки катлаулана гына бара. Чөнки тәкъдим ителә торган юллар, ысуллар ислам диненә нигезләнмәгәннәр. Ә Аллаһ Тәгалә адәм баласын ислам динендә генә, ягъни шәригать кысаларында гына яши ала торган итеп яраткан. Әгәр дә алдыбызга халык буларак сакланып калуны максат итеп куябыз икән, телибезме, теләмибезме, без үткәнебезгә, 1100 еллык рәсми рәвештә ислам динендә алып барган тормышыбызга кайтырга мәҗбүрбез, кайтырга тиешбез. Бүген гаилә институты тәмам бетү дәрәҗәсенә җитеп, рәсми никахларны, никахларны гражданский браклар алыштыра. Гражданский браклар бала табып гомер кичерү максаты белән түгел, бәлки җенси якынлык кылу теләкләрен канәгатьләндерү максатыннан чыгып кылына торган ачык зина. Зина киң таралу сәбәпле, бала үзенең кем баласы булуын да белмичә үсә. Шул сәбәпле бер туганнар да, хәтта ата-ана да үз баласы белән гражданский брак белән, ягъни ирле-хатынлы булып торырга мөмкин. Ә без аның нәтиҗәсен телевизорларда гарип балаларга ярдәм сорап мөрәҗәгать ителгән тапшыруларда күрәбез. Мөселман халыкларында, хәтта Урта Азиядә ике туганнарга, двоюродныйларга була инде, никахлар шул киң таралса да, татарларда һәм башкортларда ул күренеш булмаган. Иллә мәгәр мин үзебезнең чордагылар арасында да хәтерләмим, әти-әнидән дә, әби-бабайдан да ишеткәнем булмады. Ә бүген ишетелгәли башлады. Инкыйлабка кадәр киленне туганның төпләре гомумән булмаган, чит нәселдән булган гаиләдән алганнар. Кечерәк авылларда киленне башка авылдан алырга тырышканнар. Бу язылмаган канун инкыйлабка кадәр генә түгел, хәтта 2000 нче елларга кадәр дә шулай дәвам итте. Татарлар шул рәвешле тормыш итсәләр дә, мин татарлар тарафыннан ниндидер кануни яисә тормыш рәвеше буларак искә алынган язуларда очраганым юк. Ә менә башка халыкларның күзәтүләрендә искә алыналар. Тимофей Масленицкий 1785 нче елда бастырылган китабында татарлар турында түбәндәгеләрне яза, Яшүсмер балигатькә ирешкәч, аның атасы күршеләреннән берәрсен киленне яучыларга дип киленнең атасы яши торган авылга җибәрә. Чөнки татарлар күпчелек очракта киленне ун, хәтта 100 чакрым еракта булган икенче авылдан алалар. Һәм аларда яшәү күпчелек очракта яз һәм җәй көннәрендә була. Тимофей Масинскийның әйткәннәрендә күрсәтелгәндәге кебек, минем Шәйхвәли бабамның әтисе Муллагали Тимергали улына да хатынны Тымытыктан 20 чакрым булган Тымытыктан 20 чакрым булган Чалпы авылыннан яз көне никахлап алалар. Һәм инде менә книга Бугульминского уезда Урсаевской волости деревни Чалпы на 1867 год дигән нидә китапта языла. 14 мартта Бугульма өязе Чалпы авылының башкортлардан Бадахшан Зәйнелбашир улының кызы Бибигайшә никахландырылды. 19 яшендә мәзкүр өязе Тымытык авылының Муллагали Тимергали улына 27 яшендә. Кызның әткәсе Вәли вәкил булды, кияү әткәсе Вәли вәкил булды. Ризалык шаһитлары Мөхәммәтгәрәй Ихсан улы, Әхмәтшаһ Әхтәм улы, Хаҗиәхмәт Әбдал улы, Мөхәммәтрәхим Габделвахит улы. Мәһер Мусамы 500 сум, хәзерге өч, хәзер 300 сум, калган 200 сумны мәзкүрә кыз Гайшә сораган чакта бирәчәк булып, мин кияү Муллагали Тимергали улы кулым куйдым. Бер түшәк ястык, бер бер түшәк, бер ястык, барыча 30 сум. Бадахшан Бәшир улы, кызым Гайшә әмере белән вәли вәкил булып тамга салдым. Бу инде минем элек тә әйтеп кителгән бай килен булып төшкән Шәйхвәли бабамның әнисе Бибигайшә әбием. Ул әби инде бик каты, командный әби булган. Ә бит бабайлар байлыклары белән, килеп чыгышлары белән дә нидер югары катлам кешеләре булмаганнар. Шулай да яхшы килен өчен 500 сум акча җыя алганнар. Ул вакытта сыер 10 сум торган, 50 сыер була инде бәясе була. Һәм ат 20 сум торган. 500 сум мәһер белән килгән килен, әлбәттә, үз сүзен әйтә ала торган булган. Аны кулына мәһерен тоттырып тиз генә аерып та җибәреп булмаган. Ир дә 500 сум мәһерен теләсә кемгә бирмәгән. Бәлкем, бергә гомер итәрдәй кызга биргән һәм ул кызның гаиләсе дә ким-хур булырлык гаилә булмаган. Сөйләүләргә караганда, Бибигайшә әбигә кадәр безнекеләр арендага җир алып, алпавытка ялланып, иген игә торган булалар. Бибигайшә әби биш малай һәм ике кыз таба, алар баеп китеп, кеше яллап, эшләтеп тормыш итә башлыйлар. Күрәбез, гаиләгә яхшы мәһер белән яхшы хуҗабикә керә. Бүгенге никахларның ныклы булмауларының төп сәбәпләренең берсе никахта мәһергә җитди игътибар бирмәү. Бүгенге көндә алтын балдак яисә шуның кебек башка берәр нәрсә билгеләнеп, мәһер исем өчен генә әйтелә торган бер нәрсәгә әйләнде. Ә бит мәһер никахның фарыз, ягъни үтәлүе мәҗбүр булган бер өлеше. Ак мәчеттә укылган никах таныклыкларында алтын алка, алтын балдак, алтын йөзектән башка мәһер бирелгәнне бирелгәне күрсәтелмәгән. Мин соңгы 5 еллыкныкын иң тикшереп карадым, яңадан карап карадым соңгы 10 елныкын. Ахырда инде һәр мин бит 20 монда таныклыкларны бирәбез һәр 26 ел. Һәм инде бер дә шушы алтын балдак, алтын йөзектән кыйммәтрәк әйбер күргән юк бүгенге көндә. Һәм күргәнебезчә, Муллагали бабай белән Бибигайшә әбинең никахында мәһер белән шаһитлар гына күрсәтелмәгән, бәлки кызның әткәсе вәли вәкил булды, кияү әткәсе вәли вәкил булды дип. Һәм инде 1988 елда бу бабайлар кызларын кияүгә бирәләр. Шулай ук Метрикәдә күрсәтелгәнчә, декабрьнең 6 көнне ир 19 яшьтә, кыз 22 яшьтә. Бөгелмә язы Тымытык авылының типтәр Муллагали Тимергали улының кызы Биби Сабира никахланды. Шул авылның типтәр Садыр Әхмәт Фазыл Әхмәт улына беренче никахлары. Кыз тарафыннан вәли вәкил, кызның әткәсе Муллагали Тимергали улы булды. Кияү тарафыннан вәли вәкил, кияүнең әткәсе Фазыл Әхмәт Мөхәммәт Сафа улы булды. Шаһитлар Мингәрәй Муллагали улы, Усмангали Муллагали улы. Мәһер 200 сум. 200 сум монда да әз түгел. Бу мисаллардан күренгәнчә, мәһер кечкенә булмый, өстәвенә никахта ике яктан да вәли вәкилләр катнаша. Никах качып посып кына укылмый. Ә бүген мәчеттә генә никах укытып булмасмы дип киләләр. Әтиләрегез беләме дигәч, алар ерак килә алмадылар, хәбәр итеп тормадык, яисә Хәнәфи мәзһәбендә вәли мәҗбүри түгел кебек җаваплар ишетергә туры килә. Һәм инде мондый җаваплар мәһергә генә түгел, гомумән никахка карашның җитди булмаганлыгын күрсәтә. Метрикәләрдә күренгәнчә, күрсәтелгәнчә, безнең якларда никахлашкач та тиз генә кызны янына алып китми торган булганнар. Бибигайшә әби дә елдан артык үзе туып үскән Чалпы авылында ата-ана йортында торган. Беренче балалары Бишаидә Чалпы авылында туа һәм Бибигайшә әби кызы тугач кына Тымытыкка килен булып төшә. Шуңа күрә Тымытык буенча алып барылган ревизия китапларында Бибишаидә әби күрсәтелмәгән. Һәм инде Шәйхвәли бабай гаиләдә иң кечкенәләре, ягъни төпчекләре була, аны Бибигайшә әби 44 яшендә генә таба. Шәйхвәли бабайның туганнарының балалары шәкерт абзый дип йөриләр иде. Ул мәдрәсәгә йөреп, гыйлем алган булмаган, гыйлем алган булган. Бәлкем шуңадыр да аны инде шәкерт абзый дип йөрүләре. 67 ел бергә гомер кичереп, бер тапкыр да бабайның әбигә, әбинең бабайга исеме белән эндәшкәнен, бер-берсен кочканын, үпкәнен, хәтта култыклашканнарын да күргәнем булмады. Ә бит болар безнең халыкның әдәпләреннән. Бүген казыйга киләләр, талак таләп итеп. Хатыннар әйтә, менә урамга чыксак ул мине кочакламый, ул мине үпми, ул мине җитәкләми дип. Бүген шундый ни куялар. Менә элеккеге әдәп бүген уже аерылуга сәбәп. Менә нидән. Менә безнең никадәр үзгәрде тормыш итү ниләре, тормыш итүебез дип әйтим инде. Без кечкенә вакытта ир хатынына һәм хатын иренә исеме белән эндәшмиләр иде. Мәсәлән, син чәй куй әле, син утын алып кер әле. Әби-бабайлар шулай сөйләшәләр иде. Әти-әниләр инде исемләп атап сөйләшәләр иде. Алай да әле син дип сөйләшмәсәләр дә, әтисе, әнисе дип берсе-берсен белән сөйләшкән әби-бабайларны әле бүген дә бик сирәк булса да очратырга туры килә. Советлар Союзында патша вакытында патша вакытын тискәре яклап кына күрсәтәләр иде. Әмма минем әбием ул чорны һәрвакыт мактап искә ала ди. Әбиләрем мактап искә алганнарын да, хурлап искә алганнарын да күргән бар. Ул вакытта төрле кешенең тормышы төрлечә булган. Советлар Союзындагы кебек барысының да бер чама булмаган. Шулай да ул вакытта байлар ярлыларны кимсетмәгәннәр, ярлылар да байларга каршы нәфрәтләнмәгәннәр. Һәркем үз тормыш дәрәҗәсен үзе белеп, үз көенчә яшәгән. Барысына да бер шәригать, бер яшәү рәвеше булган. Гореф-гадәтләр дә бер булган. Әле узган гасырның 80 нче елларында да, коммунистик режимның иң көчле, куәтле вакытларында да әби-бабайлар тормышны мең еллык гореф-гадәтләргә нигезләнеп алып баралар иде. Дин тыелса да, һәр авылда мулла бар иде, әле ул 80 нче елларда да. Бала тугач, колагына азан әйтеп исем кушыла, бәләйгатькә ирешкәч, өйләнешкәндә никах укыла, үлгәч, җеназасы укылып күмелә иде. Ни кызганыч, без әби-бабайлар янында үскәннәр, аларны тыңлап, алар кушканны йөгереп үтәп йөрүчеләр бик аз калдык. Безнең үлем белән шушы якты хатирәләр дә үлмәсә иде. Бүген татар халкы шулай, татар халкы болай дип сөйләнеп йөрүчеләрнең күпләренең сүзләрендә хаклык юк. Алар хаклыктан бик ерак. Бүген без 100 ел элеккеге мөселман татар халкы түгел, без икенче халык. Безнең динебез дә, гореф-гадәтләребез дә, телебез дә, киенү рәвешебез дә, үз-үзебезне тотышыбыз да башка. Башка халык. Тимофей Маслинский татарлар турында алар үзләрен башка халыклардан өстенрәк дип саныйлар дип язган. Карл Фокс үзенең Казанские татары в статистическом и этнографическом отношениях китабын да татарларны түбәндәгечә сыйфатлап башлый. Алар кайчандыр ата-бабалары ия булган өстенлекләрен саклап калган хәлдә, һәрвакыт урыслардан һәм башка үз тирә үз әйләнә-тирәләрендәге халыклардан аерым яшиләр. Алар үзләренең килеп чыгышлары, үзләренең әхлакый сыйфатлары, үзләренең диннәре, үзләренең яшәү рәвешләре, аларны аерып торган һәр нәрсә белән горурланалар. Без бу Маслинский һәм Карл Фукс күрсәткән сыйфатларның берсенә дә ия түгел. Бездә горурлык юк бүген. Без үткәнебезне белмибез, үткәнебез белән горурланмыйбыз. Безнең ирләр эшләп гаилә тудырмыйлар, хатыннар бала тапмыйлар, бара карамыйлар, бала карамыйлар, балалар өйдә тәрбияләнмиләр, балалар бакчаларында тәрбияләнәләр. Кеше өйгә бисмилла әйтеп керми, өйдән бисмилла әйтеп чыкмый. Элек фәкыйрь генә гаиләләрнең дә хатыннар өчен аерым йортлары, аерым бүлмәләре булган. Киенү рәвеше, элек мосылман халыкларыныкы кебек булса, бүген христианнарныкы кебек. Мин кечкенә чакларда да дини мәҗлесләр идәндә дастархан җәеп уздырыла иде. Бүгенге кебек өстәл артында аракылы мәҗлесләр генә уза иде. Әле туксанынчы елларда без дә Коръән уку мәҗлесләрен бергә җыелышып идәндә утырып уздыра идек. Без яшь чакларда гына да мулланы заказывать итмиләр иде, хөрмәтләп чакыралар иде. Кыз иргә бәйле булмасын, иренә буйсын яшәмәсен дип, бүген кызга кияүгә чыкканчы ук фатир, машина алып бирәләр. Элек, алда минем әби-бабайлар мисалындагы кебек, кызны мәхер биреп алалар иде һәм мәхер кызны ирдән азат итмидер и, бәлки кыз белән ирне бергә бәйлидер и. Бик күп нәрсәләрне санап булыр иде, әмма бу инде сезне ялыктырыр гына. Без уйламыйк бүген яшәү рәвешенең яңа баскычына күчәбез дип. Без фәкать милләт буларак, халык буларак бетәбез, юкка чыгабыз. Урта гасырларда Рим католик чиркәвеннән Вильгельм де Рубрук исемле бер француз католик миссионер үзләренең диннәренә өндәргә дип Балтика диңгезеннән Тын океанына кадәр җирне уза. Ул үзенең максатына ирешә алмагач, безнең бабаларыбыз турында Рим папасына, Бу болгарлар Мөхәммәднең кануннарына башка бөтен халыкларга караганда да ныграк ябышканнар, дип хисап бирә. Бабаларыбызның ислам диненә нык ябышулары безнең бабаларыбызны 1000 елдан артык саклап килгән, югары дәрәҗәләргә күтәргән. Кайчан безнең ирләребез ертык ыштан киюдән, трусиктан йөрүдән туктыйлар, кайчан безнең хатын-кызларыбыз шәрәттән йөрүдән туктыйлар, Кайчан без шәригатьчә киенеп, затлы киенеп йөри башлыйбыз? Кайчан без үзебезнең затлы халык икәнлегебезне аңлый башлыйбыз? Кайчан безнең мөселман буларак горурлыгыбыз барлыкка килә? Шунда гына тел турында, милләтнең киләчәге турында, дәүләтчелек турында сүз алып барырга мөмкин булачак. Бүген ислам турында күп сөйләнсә дә, безнең әлегә Советлар Союзыннан әллә ни ерак китә алганыбыз юк. Мәктәпләрдә һаман кеше маймылдан яратылган дип укытулар дәвам итә. Хәләл ризык белән дөнья базарларына чыксак та, мәктәпләргә кертә алган юк. Гореф-гадәтләрне кайтарырга кирәк дисәк тә, мәктәпләрдә һәм оешмаларда намаз уку өчен дә бүлмәләр, хәтта аерым урыннар да бирелми. Тарих дәресләрендә ислам тарихыннан башка гына өйрәтелә. Чыгышымны бөтенләй өметсезлек белән бетерәсем килми. Мәдрәсәбезгә быел 30 ел. Мәдрәсәдә югары дини белемгә ия булган мөгаллимнәр укыта. Бүген мәдрәсәдә 246 кеше укып белем ала. Меңнән артык кеше якшәмбе мәктәпләрендә ислам динен гыйбадәтләрен өйрәнә, Коръән укырга өйрәнә. Чит илләргә чыкмыйча да Татарстанда да югары дини белем алырга була. Хәзер күбрәк шәригатьчә исемнәр дә кушыла. Әлегә тыюлар юк, гамәл-гыйбадәттә ирек, мөмкинлекләрдән файдаланып калырга кирәк. Әгәр дә бу мөмкинлектән дә файдаланмыйбыз икән, безгә яңадан мондый мөмкинлек булмаячак. Шул. Рәхмәт, Рөстәм.